23 ноябрьдә башкарма комитет җитәкчесе Илнар Хафизов җитәкчелегендә юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү комиссиясе утырышы үтте. Җыелышта мәгариф оешмалары җитәкчеләре, авыл җирлекләре башлыклары катнашты. Утырыш эшендә Зәй районы буенча Юхиди бүлекчәсе начальнигы Рамил Гарифуллин агымдагы елның беренче яртыелыгында район юлларында күзәтелгән юл транспорт хәрәкәтләре, аларның ни сәбәпле килеп чыгуы турында сөйләде. Рамил Гарифуллин ассызыклаганча, юл фаҗигаларының төп сәбәпләре транспорт чаралары йөртүчеләр тарафыннан юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу, аерым алганда каршы як паласага чыгу, шулай ук җәяүлеләр юлы кагыйдәләрен үтәмәү. Утырышта сүз җәяүлеләрне таптату очраклары турында да булды. Мәгариф оешмалары җитәкчеләренә балаларның киемнәрендә яктылыкны кире кайтаручы элементларга игътибар бирү таләбе куелды. 2018-2019 елларда кышкы чорда юлларны карап тоту буенча эшләрне оештыру турында Благострой җаваплылыгы чикләнгән ширкәте директоры Рафик Зайнуллин чыгыш ясады. Утырышка юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү буенча комиссия рәисе Илнар Хафизов йомгак ясады.